Türkiye Boşqalstan Ankara'da 13 saat isemsiz muhtaram tavşar. Siz Türkiye Avazı Radyosu'nun tatar tilindagi topşarını dinleysiz. Bizim programma 16 metrli kıska dolqınның 17615 kHz-lığından Türksat 3A hem Türksat 4A yaşları bilen 3 tapqır w.trt.dinna.com internet adresi aşağı hem kısa telefonlarının TRT Dinna qo'shimchasidan Voice of Turkey Vot East Radio kanalından topşula. Topşumuzdan bugünkü şaralışında Türkiye'nin tışkı siyaseti programması bilen kızıklı temalar yazmasını takdim ederiz. Balalarının hizmeti dibetilgen şoqti. Qırlarda, işxonalarda yoki şaxtalarda ishlovchi bolalar ko'z oldina kelirga mumkin. Әміне әгер бала хезмәте сезгә тагында якын bir урында, сезнең бармак очыгызда, телефоныгызда башкарылса. Моннан ары игътибарыбызны җәлеп иткән эксплуатациянең яңа bir рәвеше бар. Ул да булса сонны бала хезмәте. Бу балаларның фильмга төшерелеп, онлайнда уртаклашылып, кай вакыт сакланусыз рәвештә акча эшләү коралына әйләндерелүе. TRT Global Podcast тезмәсенең бүгенге бүлеге TRT Вод мәкаләсенә нигезләнеп әзерләнде. Бүгенге чаралышта 2025 елның 11 июнь көнне дөнья күргән карау өчен туганнар. Балаларның сонны хезмәтенең артуы исемле язманы тәкъдим итәбез. 3,5 яшендә булганда ук Риан Кажи глобаль YouTube йолдызы булды. Ryan, what? Ryan, I have a surprise for you. What? Look over here. Rian's World исемле уенчыкларны күзәтү каналы bir videoda 100дән күбрәк уенчык машинаны һәм очкычны күрсәткәннән соң йогышлы вирусты булды. Бу видео хәзер 1 миллиардтан күбрәк каралды. 6 яшына җиткәндә Риан дөньяның иң яшь миллионерларыннан берсе иде. Япон һәм Вьетнам ата-аналары брендын тулысынча идара итү өчен эшләрен калдырды. 2025 елның июнь айында Rian's World'ның 39 миллионнан күбрәк абунәчесе, bir онлайн кибеты, фильмы, уенчык сериялар һәм мобиль уены була. Бик күп кеше Рианның йогынты соча балалар тенденциясын башлатуын әйтә. Фақат нормаль, гади bir балачак, миллионлаган тамашачы, бред килешүләре һәм даими видео язма төшерү белән бергә яши аламысың. Bir подкаст әңгәмәсе вакытында Рианның әнисе уллары өчен тигезлекне, балансны саклап калырга тырышуларын аңлата. The big thing is, we want Ryan to have the most normal childhood possible. So when he's a grown up... Рианның балачагын искә төшергәндә, иптәшләре һәм гаиләсе белән вакыт уздыруын, тимер аякта шугын һәм йөзүен әйтүен терәүләрен искәртеп узалар. Рианның дан шөһрәте һәм байлыгы арткан саен, җәмәгатьчелекнең контроле, тикшерүе дә артты. Онлайн тәнкыйтьчеләр булай дип сорау куя. Bir бала шушы тормышка чыннан да риза була аламы? Узак вакытлы йогынтылары нинди була ала? Белгечләр йогынты ясаучы балаларның үз-үзенә ышанычларының читтәге хуплауга бәйле хәлгә әйләнүе белән киләчәктә борчылу, депрессия һәм наркотик матдәләр куллану риске куркынычы астында калуын әйтә. Bir видео яхшы нәтиҗә күрсәтмәгән чакта яшьләргә контент әзерләүчеләр моны эчкәләштерелеп үзләрен проблема итеп күрергә мөмкин. Бары тик йогынты ясаучы балалар гына түгел, бик күп гаилә моннан ары гаилә блоклары белән көндәлек тормышларын уртаклаша. Ата-аналар бары тик үзләренә генә түгел, балаларының тормышларына кагылышлы бөтен нечкәлекләрен дә онлайн җиткерә. Гаилә блокчылары бөтен нәрсәне яздырып төшереп бара. Беренче адымнарыннан фортепиано укуларына, тирән шәхси мизгилләренә кадәр.
бөтөрөлгән YouTube каналы булган 8 Passengers'ның элекке бала йолдызы Шерри Фран Кей The House of My Mother исемле китабында даими күзәтү астындагы тормышын аңлата. Китабында бик күп яктан язылып куелмыйча, язмага төшерелмичә төшкерә дә алмыйсыз хәтта, дип әйтә. Әнисе Раби Фран Кей онлайн дан шөһрәт теле иде һәм гаиләсенә кагылышлы бөтен нәрсәне уртаклаша иде. Шерри әнисенең акча китерүче нәрсә бу, шәхси булганнар, дип әйтүен хәтерли. Фақат гаиләнең хикәясе караңгы борылыш алды. 2023 елда Раби начар тукланган улларыннан берсенең качып күршесеннән ярдәм сорау нәтиҗәсендә балаларны җәберләүдән кулга алынды. Раби җәза буларак балаларын ашатмауда гаепләнде һәм беренче көннән соң авыр дәрәҗәдә балаларны җәберләүдә 6 тапкыр гаепләнде. Һәрберсе 1 белән 15 ел арасында 4 төрмә җәзасына хөкем ителде. 8 Passengers бетерелгән чакта 2 миллион 800 мең абунәчесе бар иде. Шерри әнисе хөкемгә тартылганнан соң мәхкәмәдә ясаган ачыклавында гаилә блокчылыгына каршы кискен кисәтү ясады. In any other context, it is understood that children cannot give consent. But for Шерри some reason- балаларның чын ризалык күрсәтә алмаячагын һәм видеога төшерүнең үзенә ясаучы йогынтыны аңламавын әйтте. Моны аклый алырлык бернинди акча микъдарының булмавын, башка бер эштә моның канунсыз булачагын белдерде. Биредә сорау туа, гаилә блокчылыгы яңа бер бала хезмәте рәвешенә әйләнәме? Онлайн мөхиттәге балалар күп карауны, акчаны һәм игътибарны китерә, ләкин гадәттә сайлап алу мөмкинлекләре булмый. Хукук системасы бу мәсьәләдә җитәрле тәртипкә салуда кыенлыклар күрә. Америка Кушма Штатларында 1938 елгы гадел эшләү стандартлары кануны Instagram һәм YouTube'дан бик күптән язылды. Бу канун гаилә эшләрендә эшләүче балаларны зур күләмдә азат итә һәм яшь йогынты ясаучыларны саклау астына алмый. Калифорниянең Гоган кануны бала эштәге актерларны саклый һәм ата-аналарның бала кеременең бер өлешенең траст хисабына салуны таләп итә. Ләкин бу контрактсыз балаларга карамый. Рианның әтисе Гоган хисабына акча түләүләрен һәм канун зарур кылганнардан тагын да күбрәген ясауларын әйтә. For Ryan's Mystery Play Day, we put 100% of the Ryan's talent fee. Рианның проектларыннан берсендә минималь 15% урынны 100% сәләт акчасын түләүләрен һәм ширкәттән аңа пай бирүләрен белдерә. Хәзер инде Америка Кушма Штатларында кайбер штатлар чаралар күрә башлады. 2025 елда Калифорния социаль медиа контентларын әзерләүчеләрне дә үз эшенә алачак итеп саклау чараларын киңәйтте һәм керемнәре өчен Гоган Траст хисапларын мәҗбүри кылды. Иллинойс һәм Миннесота балалар үсеп җиткәч контентларны бетерү хукукы белән бергә компенсация һәм саклык хисапларын таләп итүче канун өлгеләрен тәкъдим итте. Утак, балаларның онлайн эшләрен идарә итүчеләрнең җаваплылыкларын ачыктан-ачык билгеләүче яңа кануннар кабул итте. Америка Кушма Штатларыннан тыш Франция 2020 елда акча эшләнгән видео контентларында бала хезмәтен тәртипкә салучы милли канун кабул итеп, әйтеп баручы булды. Бу канун балаларның киләчәктә контентларны бетерүне таләп итүен рөхсәт итә. Бельгия 2023 елда сонны маркетинг һәм йогынты ясаучы бала контентларын тәртипкә салу өчен канун әлгесен әзерләде.
Фақат бик күп укытучы галим кануннарның контентларны ясау тизлегеннән бик артта калуы мәсьәләсендә кисәтә. Социаль медиа тенденцияләре тиз үзгәрә. Бәлки дә моннан ары иген басулардан һәм эшханәләрдән күбрәк миллионлаган баланың сакланмаган килеш калган бүлмәләренә һәм экраннарга карауның вакыты җитте. Балаларның сонны хукуклары да әһәмиятле. Бүгенге язмабызның ахырына якынлаштык. Безне тыңлаганыгыз өчен рәхмәт. Бүгенге подкаст чыгарылышы ТРТ World'та чыккан мәкаләгә нигезләнеп әзерләнде. Төркия авазы радиосы һәр вакыттагыча яныгызда. Төркиянең тышкы сәясәте. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркиянең тышкы сәясәте исемле тапшыру тизмәбезнең чираттагы чыгарылышын тәкъдим итәбез. Игътибарыгызга халыкара мөнәсәбәтләр белгече фәннәр докторы Җәмил Дуаҗибекнең Кипр тынычлык килешүенең 51 еллыгында Эрдоганның Төньяк Кипр Төрек Җумһуриятенә сәфәре һәм яңа офыклар исемле аңлатмасын тәкъдим итәбез. Türkiye ilbaşı Recep Tayyip Erdoğan Kipr Tынычлык хәрәкәтенең 51 еллыгы уңаеннан 20 июль Тынычлык һәм бәйсезлек бәйрәме котлауларында катнашыр өчен Төньяк Кипр Төрек Җумһуриятенә мәгънәле сәфәр ясады. Левкосиядә оештырылган тантаналарда чыгыш ясаган Эрдоğan 51 ел элек язылган тарихи дастанның әһәмиятен ассызыклады. Төньяк Кипр Төрек Җумһуриятенә көчле ярдәм юлламасын ясады. Türkiye белән Төньяк Кипр Төрек Җумһуриятенең иңне иңгә куеп көрәшүен хәтерләткән илбашы халыкара җәмгыятькә дә чакыру ясап, Кипр төрекләренә карата кулланылучы хаксыз изоляцияләрнең азагына якынлашуын сорады. 1974 елның 15 июлендә Греция хуплавындагы түнтәрелешчеләрнең Кипрны Грецияга кушу хыялын чынга ашыру өчен керешкән канлы эшенә каршы Төркия гарантлык хокукын кулланып 20 июль иртәсендә катышу башлатты. Бу катышу ярдәмендә аяусыз күпләп үтерүләр туктатылды. Илбашы Эрдоğan да чыгышында тынычлык хәрәкәтенең легаллегенә басым ясап, Кипрлы төрек халкына караган систематик хокук бозулар һәм һөҗүмнәр каршында гарантлык җаваплылыклары кысаларында ясалган легаль һәм мәҗбүри адым булуын ачыклады. Эрдоğan Кипрлы төрек халкының бар булу көрәшендә җанын биргән газиз шәһитләрне рәхмәт хисләре белән искә алды. 1974 елның 20 июль иртәсендә Төркия армиясының утрауга баруы белән Кипрлы төрекләрнең ялгыз булмавын бар дөньяга күрсәтүен хәтерләтте. 51 ел элек бүген данлы Төркия армиясе батырлар һәм Кипрлы кардәшләребез белән бергә утрауны Грецияга кушу хыялын шилпәрәмә китерде. Кипрга тынычлык һәм хозур килде. Кипр тынычлык хәрәкәтендә Төркия гаскәриләренең утрауга аяк басуы белән Кипрлы төрекләрнең ялгыз булмавын бар дөнья күрде дигән Эрдоğanның сүзләре хәрәкәт белән утрауда урнашкан тынычлыкны һәм Төркиянең тәвәккәллеген көчле рәвештә чагылдырды. Илбашы бу уңайдан ул вакыттагы премьер-министр Булент Эҗәвиттән алып премьер-министр урынбасары Нәҗметдин Эрбаканга, Кипр дәгъвасына гомерен багышлаган лидерлар Рауф Денкташ һәм Альпарслан Түркешкә кадәр хәрәкәтнең уңышка ирешүенә өлеш керткән дәүләт эшлеклеләрен дә искә алды. Бу Кипр җиңүенең нәселләр буе онытылмаячак милли хәтер булуын тагын бер тапкыр күрсәтте. Сәфәр кысаларындагы иң критик юлламалардан берсе дә Илбашы Эрдоğanның дөньяга ясаган чакыруы булды. Левкосиядагы фәннәр докторы Фазыл Küçük исемен йөртүче бульварда оештырылган 20 июль парадында чыгыш ясаган Эрдоğan Кипр мәсьәләсенең шишелешсез калуындагы иң зур пайның грек тарафының килешүче тотыш күрсәтмәвен белдереп, яңа планның кытылгысыз булуын җиткерде.
Kiprlı Türkler tağın 60 yıl yuğalta almay degen ilbaşı yartı asır devam etken neticesiz süйлöşülerden soň federatsiyaga toyangan şişiliş modelinin indi mümkin bulmawyn assızıkladı. Türkiye hem Dünya Kipr Türk Cumhuriyeti'nin mundan soň iki müstakil devlet nigizinde şişiliş vizyonun uzlaştırıwyn hatırlatken Erdoğan, iki devletli şişiliş ýokly biz, halykara jemaatçylyk Dünya Kipr Türk Cumhuriyetin tanırga tiýiş dedi. Erdoğan'ın şakırıwı yıllar boyu izolasiya hem embargolar bilen uçraşkan Dünya Kipr Türk Cumhuriyeti'nin dünyaga açylywyna koragan güçlü diplomatik adım buldu. Halykara jemaatçylyk Dünya Kipr Türk Cumhuriyetin tanırga tiýiş, diplomatik, siyasi, iktisadi münasebetlerini kıska wagtda kuruwy zarur. Siyasetinin turdan reislarynyň başlawy kerek digen Erdoğan, Kiprli Türk halky duşar kalgan haksızlıklarynyň bitüwi zarurlygyn assızıkladı. Grek jitekçiliginin Kiprda bir ýakly hakimiyet kuru tırışlıkları karşında bugün Türkiye Devletler Uyuşmasında hem İslam Hizmetteşlik Uyuşmasında vekillik edilüşe Dünya Kipr Türk Cumhuriyeti şinbarlığı bar. Kiprli Türkler köp tapkırlar sınap koragan lekin uňuşsuz tamamlanan federatsiya modelin yaklaudan boş tartuwy apaşyk. Erdoğan da aytkençe eski formulalar fayda bermi. Mundan soň müstakil teň iki devlet nigizindägi şişiliş birden bir mantykly ýol bularak görünär. Kipr Türkleri utrauda tigiz, dereceli hem emin şartlarda yaşaw hukukyna ýa. Erdoğan'ın sözlerinden de şunu anlaybız. Türkiye bu hukukka ziyan ketireşek bir nersege de yol bermeýeşek. Erdoğan'ın Dünya Kipr Türk Cumhuriyetin Künçügüş Urta Dengizde ýokty ýulduz ýasadyk digen sözleri kirtilgen investisiýalar gyna tügel, şul wagtda Kiprli Türkler halykara ülkedegi urunun alıwy üçin kuýylgan tyrışlykny görsetdi. Bu seferde ýasylgan ýollamalar da şunu görsetdi. Türkiye hem Dünya Kipr Türk Cumhuriyeti iňine iňe kuýup hem tarihi miraslaryny saklap, hem de kileşekke taba güçlü adımlar ýasarga dowam etešek. 51 ýyllyk tynyçlyk hareketi bilen nigizleri salıngan oy ýulduz bir ýulda biz ruhy bugünde ýeşil bire. Kiprli Türkler Türkiye Cumhuriyetinin kokşamaz ýerdemi bilen kileşekke ümit bilen garyy. Hürmetli tınlawçylar, siz halykara münasebetler bilgisi fenler doktoru Cemil Doğaç İpek'nin anlatmasyny tыңladygyz. Kilesi atnada görüşgenge kadar isen emin bolagyz. Türkiye'nin tышkı siyaseti. Türkiye Owazy Radiosu beten dünýäge ýaňry. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. This is the voice of Turkey. Hier ist die Stimme der Türkei. Ici Radio La Voix de la Turquie. اینجا رادیو صدای ترکیه. هنا إذاعة صوت تركيا. Danışır Türkiye'nin Sesi Radyosu. Ovdje Radio Glas Turske. Türkiye'nin Sesi Radyosu. Qui è la radio La Voce della Turchia. Esta es la voz de Turquía. Govori Radio Glasıtlı Turciya. Yuflet Zeri Turcis. 这里是土耳其之声广播电台。 رادیو صدای ترکیه. ده ترکیه غاگ رادیو ده. خصوص ترکیه زاینه رادیو گایانا. Eterşe Radyo Sadburi Türkiye Sıxma. Havada Türkiye Ünü Radyosu. Aici Radio Vocea Turciei. В эфире Голос Турции. Efirde Türkiye Ovası. Gepleyer Türkiye'nin Sesi Radyosu. Ye Sıdayı Türkiye. Anlavatkananlar Türkiye Avaz Radyosu. Eto Ifonitis Turkiyas. Ovde Radio Glas Turske. Hii ni idhaa ya sauti ya Uturuki. Suara Radio Turki. Gidan rediyon muryar Turkiya.
こちらはトルコの声ラジオ日本語です。 Esta é a Rádio Voz da Turquia. Зборува Радио Глас на Турция. Efirde Türkiye Sadası. Turkorsak Hungo Radyo'ya. Türkiye Ünü Radyosu. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. Muhtaram tamaşar, Türkiye Avazı Radyosu'nun Tatar tilindagi topşulары şuşun bilen ahırına yakınlaştı. Topşularımızda yerşen, internet hem kısa telefonlarının TRT dinle qo'shimchasi oşa tıgınlayasız. Bizning programma her gün Türkiye hem Qozon vaqti bilan kunduzgi soat 1da 16 metrli qisqa to'lqinning 17615 kHz-ligidan Turksat 3A hem Turksat 4A yerishni bilan www.trtdinna.com internet adresi oşa Vot is radio kanalidan topshiladi. Yarta saatlik topshilarimizdan qabatlavun Türkiye hem Qozon vaqti bilan soat kechki 8:40da 42 derece kun chig'ish yo'nalishidagi Turksat 3A hem Turksat 4A yerishlari bilan www.trtdinna.com internet adresi oşa hem kısa telefonlarının TRT dinle qo'shimchasi oşa Vot West radio kanalidan tinglaysiz. Topshilarimiz turunda uy fikrlarigiz hem kengash taqdimlaringizni kutib qolamiz. Muhtaram tomoshabin, bizning adres lotin harflari bilan PK 33 Yeni Şehir, Ankara, Türkiye. Poçta indeksi 06 443. Elektronik poçta adresimiz tatar_işareti trt.net.tr. Eliga biz sizin bilan sog'lashamiz. Efirda kelasi uchrashuvga qadar.